Менә хөрмәтле җәмәгать, су буен карагыз, нинди матур җире, я. Нәрсә җитми монда? Кояш җылылыгы, йылылыгы. Без Оренбург ягында инде йылы дип, йылылык әйтәбез. Монда җылылык дип әйтәләр. Шул җитми, беләсезме? Кояш җитми. Менә адам баласына ул кешедә дә шулай. Һәр кешенең эчендә үзенең кояшы булырга тиеш. Кояш булмаса, аның нинди белемле кеше булмасын, нинди уста булмасын, кеше адам баласы шул эчендә кояшы булмаса, нур сибеп торган. Ул шатланмый дөньяга. Менә шулай әйтәсе килә. Күрдегезме, менә нинди матур җирләр, монда җәй көнне халык күп. Хәзер бер кеше дә килми, матур җир дип килми. Теге кемдер әйтә, менә төньякта имеш. Төньяк океанны да, ой, красота дип мактаналар. Ник инде анда салкын, катып калырсың инде, ул не кирәк, красота. Шуны әйтәсе килә. Менә тормышта да ул кояшсыз бернәрсә булмый. Шуңа күрә ул менә чит илгә барасың. Кемдер бәлки нәрсәдер истә кала, ә менә шәхсән мин мәсәлән Төркиядә булам, бөтен нәрсә, тәмле ризыклар онтыла. Отельдагы ничек күңелле булды, онтыла. Конференциялар менә нәрсәме, бәйрәмләр онтыла. Истә нәрсә кала. Безнең ничек bir kanlı тугандаш Türk halkı, алар сине яхшы кабул итеп, хош келдиңиз дип аларга әйтәсең дә, киләсендә мәсәлән Татарстан мәмләкәтеннән Türk кардәшләремезгә чок сәлам дисәң, алар хош келдиңиз, шатланып китәләр. Хатта бер вакытта сөйләдем бит, урамда Türk кардәштән сорыйсың, фәлән җиргә ничек, кайсы тарафта дип. Ул сине 2 квартал иренмиче, ул каядыр ашыгадыр бәлки. Шуңа карамастан ул сине узатып куя. Менә шуңа ул сиңа савап булсын дип, ул үзенә савап булсын дип, сиңа әйтсәң, шул Аллаһы разы булсын дип, бик шатлана инде шул Türk кардәшебез әйтәсе килә. Алар бик шундый әйтәсе килә, хатта сез кайсы илгә бармагыз, шул Казакстанга барыгыз мәсәлән. Ул анда нәрсә истә кала? Ничек кунак иткәннәрне? Бездә әтияни мәрхүме әшилиләре адам баласын ризык йөртә ди, ризык. Менә шулай әйтәсе килә. Инде ачык йөз. Шул Казакстанга барасың, ачык йөз белән карыйлар сиңа. Менә бик шатсызны күрүгә, шулай дисәләр, син аны гомерең буена искә төшереп йөрисең. Менә шулай ачык йөзләр белән карадылар дип, шулай тәмле ашаттылар дип. Ну, иң беренче шул теге халыкта бар, әле татар халкындамы? Әгәр дә синең сыйлый торган ризыгыңда булмаса ди, ачык йөзе белән ди, су бир ичмәсәм кешегә ди. Чөнки адам баласы ул үзене яхшы караганны бала чактан сизеп тора. Менә хатта әти мәрхүм күрсәтәдер, кара ди, эт ди. Эт тә хатта аңлый ди, син ачуланганнымы, ни аңлый ди. Күп нәрсәләр аңлап торалар. Менә кушка мәсәлән ризык бирәсең хәзер, ул куркып тора килергә, синәгә өндәсәң, ул син теге нәрсә ди, интонациядан аңлый, синәгә яхшы карыйсың икән, шуңа күрә килеп утырып, шыкый башлый биргән ризыгыңны. Шулай әйтәсе килә. Ул инде һәр халыкта да мин әйтәсе килә, шундый тәртип шулай бардыр инде, порядок урысча әйтмешли. Килгән кунакларны яхшы каршы алырга дип әйтәсе килә. Менә ничә тапкыр әйтәсе килә. Мәсәлән, бер авылга барасың, туганнарың, ерак туганнарың булса да, син шунда хатта теге резерв дисең, казак халкы танышасың. Анда инде куркмыйча барып чыгасың, чәй ичеп кунак булып. Шуңа күрә әйтәсе килә, ул менә безнең шул теге ничек менә әйтәсе килә, кайдадыр укыдым. Кайсы вакытта туганнарыңнан ди күбрәк ди, кайсы ни ди, менә сезнең күңелегез тартса ди, иң якын туган шул ди, кайсы вакытта беләсең, бүтән милләт әһеле, бүтән милләт вәкиле, кайсы вакытта сиңа кайсы вакытта туганың күрсәтмәгән хөрмәтне күрсәтә. Менә
әйтәсем килә шуны. Одессада йөргәндә исән әле ул теге безнең бер абыемның шул теге бергә танышы бер күрше авылда мәктәптә укыганнар. Шунасын ул теге инде чит илдә хезмәт иткәннәр Германиядә. Шунасын кайтып ул Одессага күчкәннәр, икәү эшләгәннәр. Шул тегесе Украин хатыны әйтәм бит китеп бара, мин кич белән трамвайдам, автобусда Одессада. Ул миңа шалтыратып ята. Сырый билет сатып алдыңмы? Мен әйтәм, квиток отрымал квиток дип теге күңеле булды. Ул миңа шалтыратып ята ник дип. Аш пешердем, борщ пешердем, кил тизрәк ди. Менә яманлап әйтәсе килмин, җиңгиләр бит инде. Алай нитмин дә, кая йөрисең? Кайт тизрәк дип. Алардан ишетмисең. Ә менә буларда менә шул ишеткәч чит кешедән кайта шул истә кала менә аның кызганычка каршы хәзер инде ул теге хатыны ширләп машина бәрде, эректән ул инвалид, шуңа карамастан ул инвалид бит дөньяга ничектер канагатсызлык булаларда теге инвалид булгач ул азар йөри усалланып юк ул ире белән ничек сөйләшсә дә алай кунакны мине алай рәнҗетмидер, гел тырышадыр, ачык йөз белән карарга. Вот, менә мин сезне нигә дип алып килдем монда, менә һәр күрсәтәм ки, менә күрдегез монда. Менә хәзер күрдегезме? Менә бар бездә Бишбармак дигән кафе, ашхана, столовая дигән әле. Бер вакытта бер дусым белән килгәнник монда. Мин түләдем инде. Чөнки бик тәмле булды ризыклары, шуңа күрә мен күңел ачылып китте дә үзем түләдем. Менә җәмәгать шушындый кафе, столовая, ашхана, шуларның ризыклар пешерүчеләрдә, алар бик өстендә, бик зур җаваплылык дип әйтәсе килә. Чөнки мәсәлән ул милли аш. Вакытында мин әйтәсе килә, Одессада племянница белән бардык. Дерибасов урамында ресторанда, грузин ресторанында шундый тәмсез булып чыкты. Ул гомердә ашамаган элек Грузиядә. Мин Грузиядә булдым, аларның инде хинкали нәрсәләрен ашап булгач беләм инде нинди. Монда шундый тәмсез. Шунасын әйтәсем килә, менә шуңа күрә ул теге менә монда да алар җаваплылык өстендә. Бүтән милләтнең ашын пешерәсез. Сезнең җаваплылыгыз күп, чөнки уйламасыннар, сез ашаган менә аша кунак булган кеше нәрсә ничек инде авыз иткән кеше уйламасын, ул халыкның тәмсез икән ризыклары дип яманлап йөрмәсеннәр. Сезнең эшегездә шундый бурыч бик зур өстегездә. Чөнки сез ул милләт нинди милләтнең ризыгын җитештерәсез, язып куйгансыз. Шул милләт алдыннан сезнең бурычыгыз бар. Җаваплылыгыз бар сезнең. Хатта барыр да мәсәлән бер татар Казакъстанга, мин Бишбармак, юк, мин ашадым Бишбармак, ашамады, тәмсез әллә нәрсә дип шулай сөйләмәсен, чөнки ул безне уятка калдырмасын, мәсхәрә итмәсен. Шуңа күрә әйтәсе килә. Кем тотына беркайчан да ул әгәр дә Татарстанда инде татар ризыгын итсә, инде үзебез аңлыйбыз инде, яри. Ул әнә турып та. Монда мин берсен генә беләм шундый. Җәмәгать бу бер җыелыш, ягъни собрание урысча түгел инде менә минем видео тасма. Монда регламентта каты торалар. 10 минут булдымы, 40 туктата да куя. Шуңа күрә менә мин шушы белән тамамлыйм инде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Киләчәк чыгарышларына карарсыз дип ышанамын. Һәммәгезгә Аллаһ Тәгалә сәламәтлек, бәхет, иминлек бирсен. Исән сау торыгыз.